Aliya һәм минем дустым Расим. Бүген Муланур Вахитов исемендәге 2нче гимназиядә 2008-2010 елгы яшь көрәшчеләребезнең Билбау көрәше турниры уза. Әйдәгез гимназиягә кереп, көрәшне карыйк. Рамазан минем мөдәсә ошбый сорау туды. Ни өчен син яшел һәм кызыл футболка киеп килдең? Ул нәрсәнедер аңлатамы? Әйе, аңлата. Беренче чакырылган көрәшче кызыл футболка киергә тиеш. Икенче чакырылган көрәшче яшелне киергә тиеш. Рәхмәт бик зур сиңа, уңышлар сиңа. Я да, рәхмәт. Илгиз абый, бүгенге турнир үзенчәлекләре турында сөйләп китегез. Бүгенге турнир бу уенда беренче турнир булып тора. Бу турнирда без беренче тапкыр көрәшәләр. Бик күп тренерларны бу шәһәрдә үзләренең эшләрен башладылар. Без хәзер Татарстан беренчелегенә буласак ярышларга безнең сборныйга кемнәр керә, шул уңайларны ачыкларга тиеш. Boş kategorisi birinci kategoriya судьялар Шиямов Фаина Юлган сөйләшәбез. Фаиля абый, баш kategorinin эшен нәрсәдән ибарәт? Протоколлар төзүдән, жеребьевкаларга баруда, ход ярышына барудан торган протоколларны ярыш проходит. Көрәш буенча спорт остасы, Билбау көрәше буенча от казанган спорт остасы Әхмәт Ринат Рөстәм улыннан интервью алабыз. Һәм кыскасы бик яхшы кеше. Сез 2013 елда Универсиада чемпионы булгансыз. Сөйләп китегез әле, безгә ничек булды? Зур ярыш, зур ответственность. Результатларны көрәштәсәң, үзеңнең килемне, анаңны исемене яулыйсың чиратта. Үзеңне күрсәтәсең, үзеңне исем сыбайы итәсең. Хәзер без Карбәйгедә иң әһәмиятле хезмәт буенча беренче ярдәм күрсәтүче Эльмира Валерьевна белән танышабыз. Мин көрәшчеләргә беренче ярдәм күрсәтү буенча 15 елдан артык эшлим. Үземнең эшләү дәверендә төрле травмалар күргән, алар арасында авыр травмалар да бар, перелом, сильный растяжение күргән. Ул вакытта беренче ярдәм чакыртабыз анда ишракта. Инде вак травмалар булганда, борыннан кан китүләр, ушыклар, әзрәк бәрелүләр булганда үзем ярдәм күрсәтәм һәм дальше инде улар или көрәшәләр, или көрәштән уже снимать итәбез. Анда инде үзебез карыйбыз. Шараклары спортсменнарның үзләренең әзерлекләренә бәйле. Беренче чиратта уларның психологик яктан әзерлекләре дә, тренерлар белән ничек эшләүләре һәм тренировкаларны калдырмыйча систематически әзерләнүләренә дә бәйле дип уйлыйм. Билбау көрәш турнирында 67 яшь спортчы катнашты. Шуларның 11-і беренче урынга лаек булып, һәрберсе 1000 сум акчалата бүләк алды. Икенче урын 700 сум, өченче урын 500 сум. Безнең Мухаммедов Рамазан беренче урын алуы өстенә иң яхшы техника өчен дип каралган өстәмә 500 сум белән бүләкләнде. Кыскасы, Муланур Вахитов исемендәге 2нче гимназиянең 7 яшь көрәшчесе беренче урынга лаек булды. Әфәрин, рәхмәт бик зур Илгиз абыйга.